Hayırlı günler dostlar. Bugün BRICS Summit'ının 3. günü, sonuncı günü. Kişe de min buldum. Summit'ta videolar düşürdüm. Lakin kişi mümkünlük bulmadı YouTube'a koyarga. Yara bugün koyarma söyleşilerini. Min kürsatmadım hele nişek biz barabız BRICS'ka. Anda maşinalar gelmiyor, elektriçkiler bilen barabız. Min hazır avtobusla oturam, Kazan merisi BRICS'ta katnaşıcı jurnalistlardan şunday bir atnalık transport kartaları bile gittim. 15. avtobus kele, men oturam avtobusda. Men avtobusdan düştüm. Hem hazır temir yol vokzalına baram. Күрсәтәсем килә Казанны, дуслар. BRICS вакытында Казан шуның хәтле матур айды. Бөтен җирдә шиш тарталар. Менә Казаныбыз, дуслар. Адым саен полиция, ЮХИДИ вәкилләре, монда да шикил номерлары белән машиналар тора. Кунакханәләр барысы да тулган диләр. Темир юл вокзалына килеп җитәм. Менә монда инде электричкалар Казан аэропортына таба юл ала. Анда инде якында гына Казан Экспо. Урамга да чыгып торасы түгел. Бейджиклар белән тикшереп кертәләр. Менә машиналар да тора. Бүген мин иртән бармадым. Көндезгә 12-дә 20-дә кузгалган электричка белән барам. Чөнки 2 көн BRICS'та эшләп сәламәтлеккә тәэсир итә, арыта. Әнә машиналар һәм автобуслар. Автобусларда инде чит илдән килгән кунакларны китерәләр монда. Минем тапшыруым героя француз журналисты килеп баскан инде. Менә волонтерлар, алар килгән кунакларның сорауларына җавап бирәләр. Была возможность походить по историческим местам или только аэропорт и обратно? Да. Я по Экспо, потом я вернулся в отель и потом аэропорт. Да. Даже не было возможности погулять? Я гуляю ночью. Работаю за Fréquence Populaire. Это популярный канал на русском языке. Turkey. Okay, I'm from Turkey. This is Murat. Hello everyone. This is Saleh also. How do you do? I like the place. I like Kazan. I'm in love with this place. And at the same time, like you can see the weather. The people keep smiling, and the cleanliness here is amazing in the city. Мне очень понравилась Казань, очень понравился Татарстан. Люди много улыбаются, очень приветливые, дружелюбные, очень красивая. Да, город. очень открытые ребята. Откуда он? Из Турции. Из Турции. Teşekkür ederim, merhaba. Ben Tatar, sen Türk, Aynen. biz Müslümanlar, biz dostlar. Right, I know. Thank you so much. See you guys. Goodbye. Have a nice day. Так. А здесь можно будет пройти? Мен чыктым. Менә шушы юл буйлап бара безнең электричка, безнең электричкабыз безне көтеп тора икән инде. Безнең электричка. Мин барам беренче вагонга, чөнки соңгы вагонга утырсак, чират торасы була. Электричка кузгалып китте. Беренче вагонда кешеләр аз, пассажирлар. Бик сәер әле. Һәр көнне тулы буладыр иде вагоннар. Вагон ise бик җылы, дуслар. Өстемне салып куйдым, курткамны салдым, җылы. Әле уйлап куйдым, кичә төшерәсе калган бу сәяхәтемне дип, чөнки кичә
күрсәтәсе нәрсәләр бик күп иде. Менә вагон тулы гарәп илләреннән килгән журналистлар иде. Һәм аларның салкында туңып торганын да күрдем. Төшергән булсам, шундай кызык булыр иде. Ярар, кешенең организмының резервлары чикләнгән. Беренче көн нык эшләп арыдым һәм кичә минем хәлем булмады эшләргә. Желаем вам всего доброго. Dear passengers, the train arrives at the final station, Kazan Airport. Поездның вагонында онытылган әйберләр табылган очракта, бу хакта кичекмәстән локомотив бригадасына яки полиция хезмәткәрләренә хәбәр итегез. Аэропортларында фейс-контрольна уздык. Казань Экспога керәбез. Шундай юллар, камералар тора. Куркынычсызлык таләпләре үтәлә. Менә шушындый юллар аша барабыз. Монда фотосурәтләр, битмәс ышык-края күренмәгән коридорлар буенча барам. Лабиринт. Медицина хезмәткәрләре, ресторан. Беренче этажга төшәбез. Медиузек. Беренче катта урнашкан. Hi, how are you? Hi, здравствуйте. Здрасте. Да, дуслашып та бит. Лично вы не подписались на мой канал. Я подписалась. Нет. Давайте вы мне скажите. Я вас так люблю, Казахстан. Я уже татарский начал изучать. Да? Да, а мне говорят, нет. Давайте. его- Мои подписчики, у меня 84 тысячи подписчиков. Мы знаем. И попросим, чтоб... Так, значит, надо так делать. Сергей Николаевич Чесноков, академик. Петровской академии наук. Телеграм-канал. Я являюсь академиком Петровской академии наук. Наш филиал, это Санкт-Петербург, наш филиал находится также и в Казани, открыт. И где все академическое сообщество только работает на развитие нашей Российской Федерации. Приезжайте к нам еще раз в Казань. Обязательно, потому что та экскурсия, которую мы провели, татарская деревня раз, остров Кабан 2, мы посмотрели мечети 3, мы узнали об истории Татарстана. Именно то, что вы прошли такой путь, который сохранил и умножил Татарстан. И я знаю, что за Татарстаном будет великое будущее. Все, я Да. восхищена. И я знаю, что знаю, потому что мы уже прорабатываем с геополитической точки зрения, как геополитики, мы говорим, что именно будет центр России, пусть Москва не обижается, Санкт-Петербург не обижается на нас, но Казань будет центром именно возрождения Российской Федерации. Ишече көн, эш дәвам итә. Журналистлар үзләренең урынындадышлар. Мин хәзер интервьюлар ала башлыйм. Эшкә тотынам. Хәзер бүгенге видеоны монтажлап куячакмын эфиргә. Сорауларыгыз булса, языгыз. Әле Алла бирсә интервьюларны тагын бер тапкыр куярмын. Минем белән калыгыз.
Kanalıma yazılığız, dostlarınızga, tanışlarınızga. Sevimsiz Майялар. По-русски знаете? Да, Чуть-чуть. О, рахмет. Это вы? Меня. Рахмет сизге. Я сейчас буду читать, изучать. Благодарю, thank you. Thank you.